Генетика наиболее тесно связана с такими направлениями медицины, как акушерство. IT белгечләр президентка үз проектларын тәкъдим итә. Иң әһәмиятлеләренең берсе кешенең генетикасы турындагы мәгълүматның бердәм базасын төзү. Ул нәсел авырулары булган гаиләләрне тикшергәндә табибларга кирәк булачак. Әйтик, баланың сәламәтлегендә нинди тайпылышлар килеп чыгасын бик иртә ачыклаячаклар. Безнең платформа республиканың медик генетика хезмәте эшен үзәкләштерергә мөмкинлек бирәчәк. Генетик мәгълүматның бердәм базасына карап төбәкнең генетик картасын ясап булачак. Проект авторлары аны РКБда сынап карарга тәкъдим итте. Рөстәм Миңнеханов Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгына күрсәтмәләрне шунда ук бирде. У нас реализуется много программ. IT-оешманың бездә гамәлгә ашырыла торган программалары бар. РКБда генетик мәйданчык проектын тәҗрибә буларак сынап караячакбыз. Ул геннарында мутация булган пациентларны дәваларга мөмкинлек бирәчәк. Тагын бер кызыклы проект төзелеш тармагы белән цифрлы идарә итү. Киләсе елдан илдә капиталь төзелеш объектларына алдан мәгълүмати модель ясау мәҗбүри булачак. Бүген Татарстанда Капстрой, Стройнадзор һәм Стройкомплекс системалары эшли. IT белгечләр президентка аларны берләштерергә тәкъдим итә. Бездә эшләнгән проектлар илнең 85 төбәгендә файдаланыла инде. Безнең Татарстанда IT предприятиеләре бик күп, оешмалар дип әйтик инде, алар төрле яктан эшлиләр. Аларның җыеп, менә шулай күрсәтергә, нәтиҗәсен күрсәтергә. Эшле бер кеше күрмим. Иң зурысы аны зурайтырга масштаб бирү кирәк бу көндә. Һәр IT проект кешеләрнең яшәү сыйфаты, оешмаларның эшчәнлеген яхшыртуга юнәлдерелгән. Шуңа бүген Рөстәм Миңнеханов һәр тәкъдим буенча министрлыкларга һәм оешмаларга аерым очрашып сөйләшү бурычын куйды. У нас большие задачи стоят. Мы будем активно привлекать и вас, кроме тех задач, которые вы сегодня озвучили. У вас потенциал есть, люди есть. Вы должны работать публично, прозрачно и быть это само по себе. Другое дело, как вас загрузить, это вот наша задача. Шулай итеп, цифрлы үсешкә ярдәм берлеге утырышында яңгыраган барлык тәкъдимнәрне Рөстәм Миңнеханов киләчәктә Татарстан оешмаларында гамәлгә ашырырга дигән күрсәтмә бирде. Шул рәвешле цифрлаштыру ярдәмендә республиканың дәүләт учреждениеләренең эшен тагын да җиңеләйтергә ниятлиләр. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.